Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban ham muhabbat iyasi bo'lgan Alloh ismi bilan boshlaymiz. İhtibarınızga büyük İslam ta'limatına bağışlangan Boshqirdiston Tatarlari Milliy Madaniy avtonomiyasining navbatdagi programmasini taqdim etamiz. Assalamu alaykum aziz imandaşlar. İhlas Мәчете телевизион студиясы коллективы бүген сезнең өчен эшли. Үзегезгә мәгълүм, һәр халыкның, һәр milletning, her devletning ana selametlik yarlarına çıkarışı bir mukaddes güç kuvvet bula. Ol elbette anın galimleri, bu halkının büyükleri. Ötken adına İhlas Мәчетебезнең мәгънәви havasında bik күп күркәм вакыйгалар булды. Шуларның берсе Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'nin ayet celilelerin Boshqirt tiline, şiiri şekilge salıngan kitapını fikirlew buldu. Bu kişege İhlas Мәчетine Boshqirtistonning pek köp tübeklerinden İslam nigizini okutuşlar jıyıldılar. Hem de bu kitapını şiiri şekilge saluşu galim Mevlid Yamaleddin Cenapları bizning aramızda buldu. Aytırga kerak, bu mukaddes kitabımızı tercüme etu, ana şarhlav, açıklama biru, yaki izah kılu bik cevaplı iş. Lakin bunun için en başta zirak zihin, kamil akıl, tolu iman gerek. Mevlid Yamaleddin bu niyetlerinin, bu sıfatlarının iyası bu işe indi köp yıllar elek tutungan idi. Ayı mukaddes kitabımızın Kur'an-ı Kerim'nin Boshqirdchaga şiiri şekilge getirilüğü ol Boshqirt halkı için gine tugul. Ol bütün Müslüman dünyası için, bütün Müslüman halkları için quvanish hem yuvanıştır. Çünkü tuğan tilimizge Kur'an-ı Kerim'nin tercümesi ol halklarımızın мәгънәви havası için fazilet hem milletimiz için dert hem kuvvet biruşu bir işarattır. Bu mübarek kişide mukaddes kitabımız Kur'an'ın özüne has hususiyetleri hakkında fikir alınışındı. Mukaddes kitabımız Kur'an'ın en zor fazileti ol acizliktir. Acizlik demek azgına söz bilen köp мәгънәләрне anlata alatırgan sıfat til körke ol mukaddes kitabımız Kur'an'ga hastır. Bu şarada katnaşучылардан biz әлеге kitap turunda fikirler etülerinde ötündük. Теләгебез шушы, Башкортстаныбыздагы бүтән агыйнәйләр, бүтән нәнәйләр, хатын кызларыбыз үзләре кулларына Кур'анны алып, аны аңлап укып, балаларына, оныкларына җиткереп, бүтән Башкортстаныбызда Кур'анга мәхәббәт уянсын дигән ниятебез. Пәйгамбәребезгә мәхәббәт уянсын дигән ниятебез. Шуның өчен бу эштә әлеге башкорт телендәге аңлатманың да иншаллах өлеше зур булыр дип өмет итәм. Гомумән бында оның bir яктан таланты, чөнки шигъри аңлатма менән ябай гына итеп, халык аңларлык итеп һәм йырлап торган юллар аша yetkерә алу өчен әлбәттә тәүсиратта талант кирәк. Икенчедән гыйлем. Гыйлемдән шул тиклем тәрән һәм тиешле кемәлдә булу дип әйтермен. Буның өчен ул әлбәттә тәүсиратта үзенә тиклемгә эшләнгән эшләргә, ягъни Коръән Кәримдән билдәле булуынса күп кенә тәфсирләре бар. Шул тәфсирләрдә ул ентекләп укып сыккан төп нөсхәнән тыш. Бына ошыларды үзенә һеңдергән өчен, үзенең аша үткәргән өчен ул был тәңгәлдә
белеп эш итә тиер кирәк. Ягъни таланты өстенә ул бөтә әйтергә теләгәнен yerine yetkереп башкаларлык кимәлдә. Был шигъри аңлатмала ул шундай ябай һүзләр куллана, ябай тел менән аңлата улыны. Һәм шул ук вакытта гаҗәеп шундай шигъри тел менән, шигъри һәм ябай тел. Халык был шигъри аңлатма аша Коръәнде якын итеп кабул итер, укыр, өйрәнер дигән ышаныстамын. Алла бирһә, һәр өйдә ошо китап булһын. Мына мин барыр уның шуны өстенә халып әйтердем, уның ана шул искәрмә яһау, һәр бер һүзде, һәр бер аятты yerine yetkереп, искәрмәләренә төшендерә алуы, һәм ул аяттарның ниндәй сәбәп аркаһында, ниндәй вакыйгага бәйләп язган, төшерелгәнен ул аңлатып бирә. Һәм ничәнче елда Мәккәләме, Мәдинәләме, кайһы җирдә ниндәй вакыйга аркаһында ул язарга төшерергә мәҗбүр булган, ана шуны бик аңлатулары бик фәһемле. Һәм ана шунда укыганда һәм Коръән тагыланлык аңлаешлырак, фәһемлерәк, файдалырак һәм кирәклерәк булып китә. Ошо яктан Мәүлид әлбәттә бик зур эш эшләгән, шуңа рәхмәт әйткәләр. Егерме 4 мартта Ихлас мәчетебездә тагын да бик зур чара узды. Ул Галимҗан Ибраһимовның вафатына 100 ел тулуга багышланган иде. Әйе, улуг шәхес. Халыкларыбызның тарихында шөһрәтле урын тоткан Галимҗан Ибраһимов Гали җәнәпләре ул һәр вакыт безнең йөрәкләрдә. Без сабыйлыгыбыздан аның иҗадын укып җитештек. Ул бүген дә безнең тормышыбызда бер маяк кебек балкып тора. Агачның яфрагын, ушакның җылысын тәнебездән, рухыбызны айыру мөмкин булмаган кебек, без Галимҗан бабабыз Ибраһимовның иҗадыннан айрылмабыз һәм килер буыннарыбыз аның юлыннан, аның изеннән барачак. Әлеге гыйльми-гамәли конференцияда Татарстаннан һәм Башкортстаннан күренекле галимнәр, тарихчылар, әдәбиятчылар, журналистлар катнашты. Без алдагы тапшыруыбызда бу хакта сезгә тәфсиллерәк сөйләрбез. Бүген без үзебезнең тапшыруыбызны 100 яшьлек Аксакал гәзит Кызыл таңга багышлыйбыз. Әйе, 100 яшь. Карагызчы, күктә йылдызлар никадәр нишәмә мең ел яшиләр. Алар никадәр балкый, никадәр яшь күренәләр. Ана шулай безнең Кызыл таңыбыз да шул кадәр балкый. Күптән түгел безнең студиябыз кунагы Илдар Камил улы Фазлетдинов булды. Ул Кызыл таңда җаваплы сәркәтип булып эшли. Әйдәгез әле, хәзер телевизор караучыларга без Илдар әфәнде белән булган әңгәмәне тәкъдим итик. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, бүген безнең студиябыз кунагы Илдар Камил улы Фазлетдинов. Ул инде күп еллар Кызыл таң гәзитендә эшли һәм инде ничә еллар соңгы елларда җаваплы сәркәтип вазифасын башкара. Җаваплы сәркәтип булгач, ул инде гәзитәдәге бөтен әйберләргә дә, бөтен мәсьәләләргә дә җаваплы. Без инде узган тапшыруда сезгә әйтеп үткән идек. Тиздән Кызыл таң гәзитенең 100 еллык юбилее зур тантана көтелә һәм менә шул уңайдан без Илдар әфәндене студияга чакырдык. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле телевидение караучылар. Менә инде әйтеп үттек. Инде берничә көннән санаулы көннәр генә калып бара бит инде Кызыл таң гәзитенең 100 еллык юбилеена. Менә сез шушы олуг юбилейны нинди нәтиҗәләр белән, нинди кәефтә каршылыйсыз? Менә шушы турда телевизор караучыларга сөйләп үтсәгез иде. Чынлап та гәзитебез үзенең бер гасырлык зур юбилеен күтәренке кәефтә, яхшы эш нәтиҗәләре белән, зур уңышлар, зур казанышлар белән каршы ала дип әйтер идем.
Әлбәттә, гәзитебез инде бай тарихлы, аның менә белүебезчә бит инде беренче саны әле 1918 елның 1 мартында Орынбор шәһәрендә Башкортстан исеме астында дөнья күрә. Һәм төрле елларда инде ул Стәрле Тамак шәһәрендә, шуннан аннары дөнья күрә, аннары Уфага күченә. Төрле елларда Яңа Авыл, Коммуна исеме астында һәм менә 1944 елда яңадан тергезелгәннән башлап бүгенге Кызыл-Таң гәзите исеме астында чыгып килә. Уңыш казанышларга килгәндә, чынлап та кәефебез күтәренке, безнең бик яраткан, безне яраткан гәзит укучыларыбыз, аудиториябыз бар. Гәзитебез бүген 6000-га якын тираж белән тарала. Аны Башкортстан укучылары да, Татарстанда яшәүче милләттәшләребез дә, Русия төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез дә яратып укый. Әлбәттә, бу 6000 дәнә тираж инде бу безне шул кадәр генә халык укый дигәнне аңлатмый. Безнең әле 2006 елдан башлап менә дигән сайтыбыз эшләп килә, ул Кызыл-Таң.ру дип атала. Һәм анда инде менә безнең соңгы елларда аны кирип укучылар саны ай сайын хәзер 30,000-га якынлашты. Шулай итеп, безне ел сайын 300,000 укучыбыз, милләттәшебез, гомумән матбугат яратучылар укый дип әйтергә була. Уңыш казанышларга килгәндә, әлбәттә, алар байтак. Гәзитебез юбилейын без трилогия белән каршы алабыз дип әйтергә мин җөрьәт итәм бүген. Ни өчен дигәндә, менә мөгаен татар матбугатында гына түгел, гомумән матбугат дөньясында менә шундый үзенең гасырлык юбилейын 3 китап бастырып каршы алган тагын башка берәр басма бар микән, юк микән, ул турыда мин әйтәлмим. Әмма Кызыл-Таң гәзите коллективы бу эшне чынлап та башкарып чыга алды. Бу эш инде безнең башланып китте әле 2008 елдан ук. Менә рөхсәт итегез беренче китапны күрсәтергә. Бу безнең Кызыл-Таң кыскача энциклопедия дип атала. Монда инде без Кызыл-Таң гәзите тарихы турында аның беренче көннәреннән башлап 2008 елга кадәр тарихын туплап, җентекле өйрәнеп, шул турда саллы фәнни хезмәт урнаштырдык. Шулай ук әлеге хезмәттә, әлеге энциклопедиядә менә Кызыл-Таңда төрле елларда эшләп киткән күренекле шәхесләр, безнең журналистларыбыз турында кыскача мәгълүмат бирелә. Ягъни бу китапны кулына алып укыган һәркем Кызыл-Таң дөньясы, Кызыл-Таң гәзите турында үзенә мөмкин кадәр бай гына мәгълүмат алырга мөмкин. Шуннары әлбәттә безнең баш мөхәрриребез Фаил Камил улы башлангычы белән бу эш тукталып калмады, алдагы елларда да дәвам итте. Һәм ниһаять 2013 елда, ягъни гәзитебезнең 95 еллык юбилее алдыннан Кызыл-Таң фотоальбомы дөнья күрде. Монысы бигрәк тә күңелле, саллы, шундай якты хезмәт. Монда инде Кызыл-Таңның тормышы, аңа бәйле документлар, фото сәхифәләр, элекке коллектив, бүгенге коллектив, анда улып үткән тарихи вакыйгалар, без үткәргән чаралар турында барысы да фото иллюстрацияләрдә чагылыш таба. Шуңа менә бу китапка инде күз салган кеше безнең ничек күңелле итеп яшәүебезне дә, нинди бай милли мәдәни тормыш белән яшәүебезне дә ачык күз алдына китереп бастыра ала. Һәм әлбәттә тагын бер саллы хезмәт, менә монысы әле кулны хәтта пешереп тора, чөнки яңа гына табадан төште. Бу хезмәт инде Кызыл-Таңның 100 еллыгы уңаеннан дөнья күргән 3нче китап. Фәрит абый Фаткуллин мөхәррирлегендә һәм аның авторлыгында Кызыл-Таң шәхесләре дип аталган китабыбыз. Монда Кызыл-Таңда төрле елларда эшләп киткән күренекле шәхесләр, журналистлар турында бай, саллы мәгълүмат бирелә.
Әйтергә кирәк, менә бу эш хезмәтнең дә чыгуына, аны әзерләүгә нык зур саллы өлешне Фәрит абый Фаткуллин кертте. Ул безнең инде үзара коллективта да, хәзер татар мөхитендә дә без аны аяклы энциклопедия дип тә йөртәбез. Чөнки чынлап та Кызылтаң тарихы турында, аның шәхесләре турында 40 елга якын гомерен шушы коллективка салган кеше генә шулай саллы итеп, төпле итеп һәм шундый журналист осталыгы белән чагылдыраладыр мөгаен. Менә инде бу китапларны сезгә яхшылап соңыннан калып укыр өчен менә сезгә калдырабыз, бүләк итәбез. Кызылтаң шәхесләре дидек. Бүгенге көндә менә Фәрит абыйны атап үттек инде. Бүгенге көндә Кызылтаңда кемнәр эшли, нинди көчле журналистларны, каләм ияләрен телгә алыр идегез? Чынлап та Кызылтаң гәзите басмабыз ул гомер-гомергә дип әйтик, үзенең 100 еллык тарихында һәр вакыт күренекле шәхесләрне, әдипләрне, журналистларны берләштерүче үзенә күрә үзәк булган. Ул әлбәттә әдәби үзәктә, ул гыйльми үзәктә, ул мәдәни үзәктә. Монда инде яракка китәсе түгел. Безнең менә Кызылтаң гәзите эшеннән, Кызылтаң гәзите коллективыннан дистәгә якын халык шагыйре һәм язучысы. Шуннары Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияләре лауреатлары бит инде нәкъ Кызылтаң гәзитеннән чыккан. Аннары телевидениене да, китап нәшриятында үзебездә үстергән кадрлар белән баетканбыз, төрле заманнарда, төрле чорларда. Һәм үзебездәге Башкортстандагы менә бу структураларны, бу оешмаларны гына түгел, күрше Татарстан өчен дә без шундый мәдәни һәм журналист кадрлар әзерләп биргәнбез. Һәм Аллага шөкер, бу күркәм традицияләр Кызылтаң гәзите коллективында бүген дә дәвам итә. Безнең искиткеч уста журналистларыбыз бар. Әлбәттә, аларны кемнедер атап, кемнедер атамый калдыру бу чиракта ничектер бәлки аңлашылып та бетмәс иде. Чөнки алар барысы да талантлы, барысы да искиткеч, барысы да уста журналистлар. Менә әйтик, безнең бит инде хатын-кызларыбыз тормышын даими яктыртып алып баручы Резида Валитова. Аның һәр мәкаләсе, һәр язган шундый җылы язмасы күңелгә сарамай булып ята бит. Аннары менә иҗтимагый, сәяси, дини тормышка килгәндә, анда Фәнүс Хәбибуллинның язмалары, ул хәзер инде теге республика күләмендә генә танылып, абруй яулап калмады. Аны Русия күләмендә дә яратып укыйлар аның язмаларын. Шундый саллы, төпле язмалар тәкъдим итә, мәкаләләр тәкъдим итә. Аннары безнең бүгенге әдәби мөхитне алганда безнең прозаигыбыз бит инде үсеп килүче яшь прозаигыбыз Айдар Зәкиевны искә алмый мөмкин түгел. Һәм менә 2015 елдан башлап Тулпар журналы да безнең канатыбыз астында бергә бер коллектив канатасында эшлибез бит инде. Дилбәр Булатова безнең прозаигыбыз, шагыйрьләр Илдус Фазлатдинов, Мөнир Вафин, үзебезнең Кызылтаңчы кызыбыз Ләйсән Якупова. Һәм әлбәттә алар барысы да талантлы, барысы да менә әле югарыда атап үткән ана шул Кызылтаңның алтын фондын тулыландыручы шәхесләр дип әйтәр идем мин. Милләтнең бөтен коймагы сездә эшли икән. Һәм Кызылтаңда бит инде гомер-гомергә матур проектлар тормышка ашырыла. Әйдәгез әле Илдар Камил улы шушы проектлар турында да сөйләп үтегез. Чынлап та Кызылтаң гәзитендә элек-электән итлек уйлау сәгатьләре булган бит инде. Аны заманында әле күренекле баш мөхәррир һәм драматург Тахир Ахунҗанов һәм безнең бит инде Башкортстанның халык шагыйре, безнең шундый йөзек каршы дип әйтер идем Әнгам Аттабаев берлектә шушы эшкә Кызылтаң гәзитендә башлангыч биреп җибәргәннәр. Бу итлек уйлау сәгате нәрсәне үз иченә ала? Әлбәттә, милләт файдасына, гомум укучылар файдасына ниндидер шундый кызыклы, уңышлы проектны тормышка ашыру. Һәм ни
гаҗәп дип әйтергә кирәк, менә аларның кул арты шул хәтле җиңел булды микән, әллә инде Кызылтаңда эшләүче кадрларыбыз, җитәкчеләребез, аларның варислары шул кадәр шулай ук талантлы микән? Менә бу күркәм традицияләр Кызылтаң гәзите мисалында бүген дә лаеклы дәвам иттерелә. Менә шуларның берсе Кызылтаңның җырлы кичләре. Әлеге проект хакында миңа калса инде безне караучылар яхшы хәбәрдардыр дип уйлыйм, чөнки бу проект Уфа Нур татар театры сәхнәсендә 3-4 ел дәвамында дәвам итте. Һәм әлеге проект кысаларында без 30-дан артык районны үзебездә кабул иттек дияргә була. Үзебездә дигәч тә инде һәр районда үзешчән халык ансамбльләре яхшы үсешкән. Аларның үзешчән талантлары бар, җырчылары бар, биючеләре бар. Һәм ул гына түгел әле, шушы районнан чыккан күренекле сәхнә осталары безнең Башкортстан сәхнәсенең, Татарстан сәхнәсенең йөзек кашлары булып кала. Менә нәкъ шушы кешеләрне, кайсыдыр аерым бер районнан чыккан талантлы кешеләрне җыеп, бер сәхнәдә аларның концертын, зур очрашуын оештыру. Менә безнең төп максат шушы иде. Һәм без ул максатка ирештек. Әйтеп үтүемчә, 30-дан артык районны кабул иттек. Тамашачылар да, әлеге шараларны оештыручылар да, канда катнашучылар да бик канәгать калдык. Һәм бүген инде менә бу проект башка ясылыкка чыкты дип әйтер идем. Без хәзер аларны, ягъни районнарны Уфага чакырмыйбыз. Үзебез Уфадан артистларны алып, Кызылтаңның җырлы дусларын дип әйтим, аларны алып, biz rayonlarga чыгабыз һәм Кызылтаңның җырлы кичләре дигән чараны хәзер инде районнарда дәвам итәбез. Менә шундый сорау килеп туа. Кызылтаңда мин үзем дә эшләгән идем. Анда бит эш шул кадәр киеренке. Анда менә шул мероприятиеләргә барырга, язырга кирәк, газета чыгарырга кирәк. Сезнең өстәмә кишләрегез бармы? Кемнәр оештырасың ул концертларны? Кемнәр сөйләшә ул артистлар белән? Безнең бу эшләр барысы да шушы коллектив, бердәм тату коллектив тарафыннан алып барыла. Ул бит эшне дөрес итеп оештырылган икән. Анда чынлап та иҗади, әдәби мөхит кайнап тора икән. Ул эш арытмый беренчедән. Арытса да ул ару ниндидер күңелгә теге җылылык, ләззәт кенә китерә торган ару дип әйтер идем мин аны. Шуңа бу эшләрдә әлбәттә без беренче ратта үзебезнең башлангыч белән тормышка ашырыла. Әлбәттә инде теге бер кеше яу кайтармый дигән кебек, әгәр дә без иҗтимагый оешмалар белән, татар оешмалары белән берлектә тыгыз хезмәттәшлектә булмасак, менә шушылай зур күләмдәге колачлы проектлардан алып бару безгә авыррак булыр иде. Аерым алганда нинди оешмалар инде ул? Аллага шөкер, менә без Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе белән тыгыз хезмәттәшлектә эш алып барабыз. Алар безнең һәр башлангычка шундый уңай карашта торалар, ул гына түгел ярдәм кулы сузалар. Шулай ук әйтеп үтәр идем, менә без бик тыгыз хезмәттәшлектә Сәгыйп Җамал оешмасы белән, шулай ук Рамазан, башка милли мәдәни оешмалар белән тыгыз хезмәттәшлектә эшлибез. Чөнки без барыбыз да бер максатта, менә республикада яшәүче милләттәшләребез арасында милли агарту, милли мәдәни агарту алып бару максатын куябыз бит инде. Алар да шушы максатка хезмәт итә. Һәм бергә эшләү бу очракта милләт өчен дә, безнең өчен дә бары тик файдага гына. Илдар Камил улы, хәзер сер түгел бит инде, халыкны газеткә яздыру да җиңел түгел, газетның хаклары да арзан түгел дияргә кирәк. Шуңа күрә менә бу мәсьәлә сездә ничегрәк тора, һәм сез гомумән матбугатның киләчәген ничек күз алдында тотасыз? Матбугатның киләчәге әлбәттә беренче чиратта гәзит укучыларыбызга, әбүнәчеләребезгә, милләттәшләребезгә бәйле. Чөнки алар гәзитебезне алдырып укыйлар икән,
гәзитебездән рухи азык табалар икән. Шушы гәзитебез мисалында үзләрен җәмгыятькә әзерлиләр, җәмгыятьтә үз урыннарын тоталар икән. Әлбәттә, матбугатның да киләчәге якты булачак. Менә бу уңайдан шуны әйтәсе килә, безнең 1 апрельдән 2018 елның 2 яртысына матбугатка язылу кампаниясе башланды. Һәм инде мин абунәчеләребезне, милләттәшләребезне, телевидение караучыларны чакырып шуны әйтәм. Кызыл таңга язылыгыз, басмаларыбызга язылыгыз. Безнең бит әле Кызыл таң гәзите, аның канаты бер нәшрият канаты астында Толпар яшьләр журналы, Әллүки балалар журналы чыгып килә. Әйдәгез матбугатлы булыйк, Кызыл таңлы булыйк, Толпарлы булыйк, Әллүкиле булыйк. Шул очракта безнең матбугатның киләчәге дә якты булыр, милләтебезнең киләчәге дә һичшиксез якты булыр. Шул кадәр талантлар җыелган җир, әлбәттә, бирешмәс, заман җилләренә бирешмәс, һәм аның киләчәге якты булыр диюбез, һәм тикмәгә генә менә сез бит инде шушы 100 еллык юбилейны шундай зур җиңүләр, зур алгарышлар белән каршыламыйсыз. Һәм менә без беләбез, 5 апрель көнне Конгресс-холлда шундай зур тантана, зур концерт була бит инде Кызыл таңның 100 еллыгына багышланган. Һәм моның программасы ниндирәк, менә без хәзер тамашачыларга нәрсәләр вәгъдә итә алабыз? Шундап та 5 апрельдә Конгресс-холл бинасында кичке сәгать 6-да бик зур концерт программасы көтелә. Ул Кызыл таң гәзитенең 100 еллык юбилеена багышланачак. Әлбәттә инде без мондый чараларны һәр юбилей сайын үткәреп торабыз. Менә хәтерегездә булса, 95 еллыкта безнең концертта фәкать халык артистлары гына катнашкан иде. Һәм 100 еллык юбилейда әлбәттә шушы дәрәҗәдән дә түбән булмаячак. Инде мин бөтен серне дә тамашачылар алдында ачып бетерергә теләмим. Килсеннәр, күрсеннәр, үкенмәячәкләр. Менә аны инде аерым ачык әйтә алам. Әлбәттә, безнең программаны караучы тамашачылар 5 апрельдә Конгресс-холлда узачак зур концертка килерләр һәм анда бөтенебез бергә очрашырбыз, гөрләшербез, сөйләшербез дип уйлыйбыз. Хәзер безнең тапшыруыбызга килгән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без сезгә зур хезмәт уңышлары, гаиләгездә бәхет теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, Илдар әфәндегә сезнең исемнән дә зур рәхмәтләрне җиткерәм. Сау булыгыз, исәнлектә очрашыйк. Газизләрем, Илдар Камил улы сезнең йөрәкләрегезгә никадәр мәгънәле ырлыклар чәчте. Әйе, Кызыл таң ул безнең хаят, ул безнең тормыш, ул безнең тарих. Ул безнең акылларыбызның да көзгеседер. Ә бит акыл ул үзе генә әллә нинди бөек эшләр эшли алмас, аңарда гыйлем, мәгълүмат, тарихи дәлилләр булмаса. Нәк менә ничек яхшы ризык, яхшы аш ашаса, тән бу кадәр сәламәт һәм көчле булганы кебек, адәм баласының акылы да гыйлем, мәгълүмат һәм тәгълимат белән шул кадәр куәтледер. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Иң изге теләкләрне теләп, без сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.